матур шундай яқты безнең мәктәп, көндә килә барасы. Күңелле була икән бит ул дусларым, өй һәм мәктәп арасы. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, ә мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге югыны тасым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, ә мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге югыны тасым. Укытучы апам булса да күп хатам, куймас кебек икеле. Әлифба эчендә яшәгән хәрефләр минем дуслар шикелле. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, ә мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге югыны тасым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, ә мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге югыны тасым. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез, өйрәндем мин санарга. Атлаган сайын мин саныйм да саныймын, һич тынгы юк санарга. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, ә мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге югыны тасым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, ә мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юк онытасым. Урамда сентябрь, кояшлы сентябрь, ә мин мәктәп баласы. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юк онытасым. Укытучы апам чәчәк кочагында мәңге юк онытасым.